сәламнәре юллыйм һәр вакыттагыча. Сертип кына тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Бүген бездә бәйрәм дуслар. Бүген безнең Туган тел телеканалының Тоты милли премия тантанасының 5 яшьлек тамашасы. Якынрак килеп утырыгыз дусларым. Бүген сезгә мега күңелле шәп тамашадан иң кызу матур репортажны эшләргә керештек. Әйдәгез, бергәләп. Aşkınılı yürek küdeginde Kurttaktan sızlı batkanı Yaşligimni şırğa solgan şaqta Kuşlып жырларсың аппағым Ойтқан шақта сормар буйларына Yanlarыңа мәңгі қалырға Qırğışın taşlap qırıq yoqqa Çıqarsın qarşı alırğa Шундый шат елмаюлары белән безнең әле Ришат Тухватуллин сәхнәләре бездән чыга. Ничек кәефләр. Ой, бик канәгатьсең менә безнең чыгышың белән. Әлбәттә канәгать, чөнки гелдә мондый тамашачылар күрмибез. Сагындыра концертлар соң арада бисерәк бит инде. Шуңа күрә бөтен тамашачыларга, уфаларга Туган тел премиясенә зур рәхмәт. Һәм сиңа рәхмәт. Әлегесе көннәрдә шулай ук и салу мәшәкатьләре белән беррәттән бик игътибар белән клипта төшергә кыз эзлисең Ришат, әйме? Ә нинди критерийлар, нәрсәләр, нинди булырга тиеш ул кыз, нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Тышкы кыяфәте мәлә, инде син ичке дөньясына да игътибар итәсеңме? Ну, ичке дөньялыкларына кирип тормаспыз инде. Миңа иң мөһиме үзебезчә һәм инде иреннәре кабартылмаган натураль, матур битле бер кыз кирәк иде клипка. Бик күп язалар дип тә әйттең шикелле. Шул кадәр матур кызлар күп, хәтта сойларга да ниндидер авырлык килеп чыкты, чөнки теге булмаганда ярамысы да ярый дип кенә әйтәсең. Монда бик күп кызлар һәм инде сойларга чында бик авыр һәм инде уже сойладык. Концерт бик ошай, конечно. Шушындай концертлар бик кеш булсын, без киләбез, яратабыз җиргә концертлар карарга. Бигрәк тә менә популяр матурлар. Сабиров, Дамир Сабиров, Ришат Тухватуллин. Барсында әйтеп бетереп булмый инде, бик матур җырлайлар, бик ошай. Вообще матур, зур рәхмәт, күңелне күтәрәсез. Рахмат. Я в восторге от всех певцов, артистов, я в полном восторге, мне очень понравилось, все очень здорово и весело. Тоты милли премия тамашасы гөрләп шалап дәвам итә. Менә яңа гына әле безнең бердән-бер талантлы игезәкләребез Айдар һәм Алмаз Юнусовлар чыгышларын тәмамладылар. Егетләр, ничек кәефләр? Кәефләр шәп, Аллаһка шөкер, бәйрәм белән барыгызда. Бик шундый яхшы атмосфера монда, позитив рух, шуңа күрә шундый кәефтә барыгызга да насыйп булсын. Менә Туган тел каналлары, Туган тел экраннарыннан безнең тамашачыларга шундый позитив кәефне без җибәрәбез. Безнең тамашачыларыбыз кабул итеп алдылар һәм ул кәеф аларга икеләтә барып җитте дигән шанышта калабыз. Егетләр, кайда саклыйсыз гомумән мондый статуэткаларны? Офистамы, өйдәме? Безнең үзебезнең студиябыз бар. Инде зур рәхмәт Туган тел каналына. Быел 2 булды, бүтән чакта берәү генә бирәләр инде. Шуңа күрә. Менә аерма инде. Менә даже минем исем Алмазның дөрес бирделәр, Айдарга Айдарны, Алмазга Алмазны бирделәр. Шуның өчен зур рәхмәт сезгә.
Габдуллина 5-нче тапкыр инде ТТ милли премия статуэткасын алып, лайыклы алып, менә сәхнәдән чыкты. Айгөл, ничек кайфләр? Бүген син алып та барасың, җырлыйсың, бик катлаулы бит. Роза катлаулы, чынлап та алып кына барганда, әле ничектер бер төсле алып та барып җырласаң да, ул инде тагы да катлаулырак кайлана. Әмма ләкин тамашачы алдына чыгып, үземнең матур яңа җырларны бүләк итү ул үзе бер бәхет. Зур рәхмәт дусларга, зур рәхмәт тамашачыларга, зур рәхмәт безнең тапшыруларны карап баручыларга. Һәм зур рәхмәт яраткан Туган тел телеканалыма. Менә мондый матур бүләкләр, менә мондый матур чәчәкләр өчен чын күңелдән зур рәхмәтләремне әйтәм. Бергә булыйк, бергә яшик. Рәхмәт, Роза. Ничек хәлләр, кайфләр? Evet, кенә рәхмәт. Концерт ничек? Шәп. Бик ошый, яшьләр, матурлар. Ел сайын киләбез, ел сайын карыйбыз. Рәхмәт аларга, оештыручыларга һәм шулай ук артистларга рәхмәт. Зур рәхмәт Туган тел каналына, шундый матур концерт оештырганнар өчен. Без ел сайын йөрибез, ел сайын ошый безгә. Ищу бүтән дусларыбызны, туганнарыбызны концертка чакырабыз ел сайын. Синең өчен, синең өчен генә йөрәгемдә сынмас ялкыны бар. Синең өчен генә йөрәгемдә сынмас ялкыны бар. Бишенче тапкыр үткәрәбез бу ел вакыйганы. Очень серьезное мероприятие, мы стараемся к нему, очень серьезно подходим, готовимся. Я считаю, что это очень важное событие для нашей эстрады и для нашего телеканала. Алай гына да түгел, Азат Галинурла, әле сез һәрбер тамашада үзегез иҗат иткән җырны да башкарасыз, шулай бит? Да, үзем язган җырны җырладым. Афәрин, киләчәктә дә без сезгә һәм каналыбызга уңышлар телибез. Рәхмәт. Сындык бардың қадірін білейін, ситияттар дұл түгілдер. Дұл туғанды үрмәт етейік, нұрлы болған көңілдер. Гүрлап ешейік, әштәрімет оң болған қонақтарға. Ешік асық, өктелебет мол болған. Бүләкләр, статуэткалар, чәчәкләр белән Лилия Расулова үзенең чыгышын тәмамлады. Ничек кайфләр? Ой, бик әйбәт, бик шундай это. Рәк дулкынланып торгайным, конечно, чыгыш алдынан. Но хәзер шундай это. Рәхәт шундай канатланып йөрим хәзер. Канатланып китеп инде. Бүгенге сөкөндә сезнең ничә клибыгыз бар? 10-дан ашу. Или 15-тән ашу. Әйе, шулай. Ханаган юк әле. Ханармын әле. Туган тел милли премия концертында бик матур оештырылган, бик матур йыһазландырылган. Артистлар бик шат, бер-беребез күрешеп, аралашып, шундай матур итеп очрашып йөргәнгә мин бик шатмын. Рәхмәт. Көмекәйім сені сыя, қиялылар болам инірі, қызыл шия дия. Қызыл шияны қызыл шия, көмекәйім сені сыя, қиялылар болам инірі, қызыл шия дия. Бездә хо дип кутлап әйтәсебез килә инде Илшатка ТТ милли премия тантанасының янәдән бер статуэткасын аңа бүләк итләр.
Син канагатмы, Илшат? Әлбәттә канагат, зур рәхмәт дип әйтәбез чын күңелдән Туган тел телеканалына зур рәхмәт, Башкортстан тамашасына зур рәхмәт барысы өчен дә. Шундый матур бүләкләр өчен, шундый матур концерт өчен, шундый матур тамаша өчен. Син һәрвакыт рәхмәтләреңне укыйсың инде. Шул хәтлек шундый гел ягымлы уй фикерләреңә җиткереп торасың инде. Гомумән, Илшат, синең нинди хәл вакыйгалар чыгарыңнан чыгара? Син ачулана беләсеңме ул тормышта? Белмим даже, ачуланган бармы икән? Булгылыдыр инде, булганы бардыр. Үзем хәтерләмим. Аны тормыш иптәшем сорарга кирәк. Алайса сине ничек тынычландырырга кирәк дип мен киләсе сорауны бирим дигән идем. Тормыш иптәшең димәк тынычландырадыр син ачуланган чакта, әйме? Төрлечә була. Янада тагын теге әйтләр бит, утка май салалар бит. Янада утка май сала, янада инде менә шул утны сүндерә, су салып. Төрле чаклар була. Карагыз әле, Радик бүген галстуклар тагып килгән, бүген концертка җитди әзерләнгән. Теге сине без өйрәнгәнбез, джинсовкалар, шундый джинсаларда күргән. Бу бүгенге хәзер переоденусь. Шулаймы ни? Син собраниедан киләсеңме әллә безгә? Да. Прямо совещаниедан концертка. Ярый, без сине көтеп калабыз. Дусларым, без бергә генә бөтен дусларым. Кыен чакта кулсыз дусларым. Дусларым, ой дусларым. Дусларым, без бергә генә бөтен дусларым. Кыен чакта кулсыз дусларым. Дусларым, ой дусларым. Бергә уйнап йөргән, бергә уйнап бергән дусларым. Ярты сүздән аңлаган, туры юлдан атлаган дусларым. Әйдә бергә җыелыйк, барсын искә төш. Мирхат, Гайсин, тиргә батып чумып, Тыты милли премия тантанасының ничәнче статуэткасын алдың? 10-нчы. Әле кечкенә яшь безгә, Мирхат, синең берсе икегә тапкырланган айы? Миңа җырлаган өчен дә, алып барган өчен дә икешәр тапкыр биреп бардылар. Бүген генә нишләптер берне бирделәр. Димәк, син икене көткәнең айы? Әлбәттә. Шуңа аптырап тирелеп торам бит. Мирхат, чынлап та шуңа бөтен күңелеңне биреп һәрвакыт чыгышларыңны ясыйсың, әйме? Син гомумән тормышта алдашасыңмы ул? Тормышта алдашмыйм. Гомумән алдашмыйм. Дип алдашып тора икән дип уйлый күрмәгез. Чынлап алдашмыйм мин. Син алдаганнары бармы? Алдаганнары бар. Мин алдаган кешене 2 секундта танып алам. Аха, бу дөрес сөйлиме, юкмы икәнен. Минем инде күзем теге бәйрәмнәр алып бара торгач инде психолог әйләнеп беттем. Кем дөресен сөйли, кем ялганны сөйли, барысына мин күзәтеп торам, аңлап торам. Әйе. Синең интуицияң бик көчле эшли инде димәк. Әйе, минем теге кыслар аларның булай да развитие итеп бетәләр. Шуңа күрә менә сиңа карыйм да, синең сорауларың миңа биргәндә һәрвакыт теге шын күңелдән бирәсең, менә карап торам. Әйе, шын күңелдән менә карап тордым. Рәхмәт. Димәк, синең интуицияң 1000% дөрес эшли. Дөрес, бик дөрес. Шуңа күрә рәхмәт сиңа да уңышлар, сезгә да уңышлар, барыбызга да уңышлар. Рәхмәт, Туган тел. Ишетә туңдыра, салкында алдыра, йөрәгем шыдам бул, бирешмә. Түзәле йөрәгем, түзәле бирешмә, түзәле, түзәле, түзәле. Тибәле йөрәгем, тибәле дирләдем, тибәле. Искиткеч сәләтле биючеләр янәшәсенә басып аларның энергетикасы алып булса да миндә шундый бию хәрәкәтләре эшләргә тырышып сезгә шундый бәйрәм кайнар сәламнәре юллыйм дуслар. Бик шәп тантана бездә Туган тел телеканалының Тыты милли премия тамашасы дуслар. Супер! Шулпан Юсупова шулай ук әле яңа гына чыгышын тамамлады. Үзең канәгатьме? Кәефләр ничек? Тамашачы ничек кабул итте? Уфа һәр вакыттагыча Уфадагы тамашачы ул шундый җылы, шундый рәхәт тамашачы чыннан да. Чынлап әйтәм, чын күңелемнән әйтәм. Белмим, бәлки Уфадан ерак тумаганга күрә шулайдыр инде ул. Әйе. Булай мин кичкенәдән бирле җырлыйм бит инде, һәм кичкенәдән бирле бер
қорқу болмады сахнага шығып. Мен бір тапқыр болса да қорқасы еді. Жоқ болғаны жоқ. Шундай рахат, Аллаға шүкір. Рахмет Уфа. Ескерткіш, сен бір қошанда бір тапқырға толқынланмаса сахнаға шығара алдың. Мен толқынланғаным жоқ. Тұрмышта бар ма сенің шундай вақиғалар, міне алар алдынан сен толқынланасың, бір шыласың? Аны вақытлар бұл әлбәттә. Ол қылған вақытта болды, экзаменнар бергенде болды. Әміне сахнаға шыққан вақытта толқынланмайым. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә Туган тел каналына. Алга таба да яшәсен мондый премиялар. Алга таба да шушы милли премияда күрешергә насип булса иде. Бик зур рәхмәт. Бик күп проектлар авторы дип игълан иттеләр сезне Рөстәм Гизатуллин. Бүгенге көндә Рөстәм нинди проектлар үстендә эш алып бара икән? Бүгенге көндә безнең Герзе Music дигән продюсерудагы безнең Башкортстандагы булган яшьләрне туплап, уларның йырдары өстендә эшләйбез, аранжировкалар эшләйбез һәм инде интернет селтәрендә уларның йырдарын әйтәгәндә бөтәле ишетсен өчен барлык әйтәгәндә продвижение белән шөгыльләнәбез. Шуның өчен бүгенге көндә Аллаһка шөкер эш күп, кайгырышып бултырмайбыз, студия гөрләй. Инде Туган тел каналына зур рәхмәт әйткем килә, буна мине ошо премияга сакырып, бүләк бергәнегез өчен. Туган тел яшәһен, Туган тел чемпион. Мен бик докунаны басып торам, чөнки шәхсән үземнең бик яраткан, сокланган алып баручы Айваз Садыров бүген безнең Татамиле премия тамашасына алып бара. Хәлләр ничек, Айваз? Чиксең Алфа? Моның кадәр инде мактагач, бик яхшы кайфым тагы да яхшырды. Милли премияга килгәндә, минем өчен бит инде алып баручы буларак әлеге тамаша беренче тапкыр. Мен бераз гына борчылу, бераз гына докуллар белән килгәнем, ләкин менә мондагы беренчедән яраткан коллегаларны күргәч, сине күргәч, сәхнәгә чыккач, алып бара башлагач, эредә юкка чыкты әлеге докуллары, бик рәхәт, бик күңелле. Хәзер бетә дип бик борчыла. Бәлки тагын бер 3 сәгать өстәрбез вакытын. Без бик шатланып, әлбәттә әле Татарстан вакыты белән кичке сәгать 9 гына шикелле. Һәм сиңа бит әле статуэтка да бүләк иттеләр. Гомумән Казанда ничә тамаша алып барып сиңа әле бераз статуэтка бүләк иткәннәр име Айваз? Бу минем өчен ачыш, шын мәгънәсендә, чөнки алып баручыларга әле мондай ук дәрәҗә күрсәткәннәр юк иде. Хәлбуки, мин әйтәм, алып баручы фестивальләрдә, премиялардагы иң зур көч куючы кеше. Премия алучы җырчы нишли? Бер җырчыга җырлый кайтып китә. Алып баручы баштан килә, иң беренче булып килә. Иң соңгы булып кайтып китә. Шуңа күрә лаеклыдыр инде алып баручыларда, һәм шулар исемендә мин булганга бик шатмын. Рәхмәт, Туган тел. Без сине яратабыз һәм киләсе тамашаларыбызда да көтеп калабыз, Айваз. Бик зур рәхмәт. Концертларны нык сагындык. Барысында өчен рәхмәт, Туган тел каналына бик яратабыз. Бөтенесенә дә афарин, нукышай, рәхмәт шундый концертка. Назлары булып ягылдың, йөрәгемнең иң түренә сарылдың. Җилдәй җитез ялкыны булып кабындым, дулкыны булып сиңа таба агылдым. Шулай ук безнең Уфа тамашачыларының бик яраткан җырчылары, парлы дуэт Рафаэль һәм Динә Латыповлар. Ничек сезгә бүгенге тамашачы? Ничек сезгә үзегезнең чыгышыгыз? Шундый рәхәт, шундый рәхәт. Менә шын бәйрәм. Менә шу шундый чорда шул хәтле матур бәйрәм оештырасыз. Яшисе килә. Күңел тиге дулкынлана, шундый сөенәсең. Зур рәхмәт сезгә. Менә шушындый хисләрдән соң туадыр инде ул сезнең үзегез иҗат иткән әсәрләр. Шулай бит, Динә ханым. Бүгенге көндә ничә китабыгыз чыкты? Кыскача гына шуның турында безгә. Әйе, быелгысы елны Мәк чәчәге дигән китабын дөнья күрде. 575 биттән торган 70-80 еллар чорын үз иченә алган гашыйклар турындагы китап ул. Рафаэль белән икәү яздык. Һәм тагын төйнәлмәгән төен дигән. Бу әсәрләр бөтенесе Instagram шилтәрендә язылып бара. Дина Латипова дигән әсәрдә язылыгыз, әйе. Диде Instagramда инде
Менә шуннан соң инде мин аны китап итеп чыгарам халык соравы буенча. Без сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Бергә булыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Yanımda bul gitme, biktamım husaklarım. Yalqınlar takdirlerdek, yüzün uzaklarım. Gitme yanımda bul gitme, biktamım husaklarım. Yalqınlar takdirlerdek, yüzün uzaklarım. Бик матур барысында шундай шикарный костюмнар, номерлар бигрәк матур. Безгә дә башы. Сезгә кызлар? Все отлично, все понравилось. Нижневартовскидан кунакларыбыз кайттылар. Концертны карарга аж Сибирдән килде бүген. Представляете? Мин был концертка ел һайын йөрим. Нык охшай. Был концертта бик яхшы. Концерт составы бик бай. Рәхмәт. Рәхмәт безгә. Без елда йөрибез бу концертка. Безнең Айгөл Габдуллина шәп. Туган тел, без сине яратабыз. Oynar şey salıp kuyanda oturam seni güdüm şeyin sıvına bitinde kaya yuğaldın gittim Gönderim şulay uzarma gel seni güne güdüm Yalnızım işten yanında sığın şeyler Салкын шәйләрен ишертеп, тирләп пешеп, Радик Юллакшин яңа гына чыгышын тәмамлады һәм инде ТТ милли премия тамашасының янәдән бер статуэткасын аңа бүләк иттеләр. Хәл алсын, чөнки бөтен көчен, бөтен энергиясын тамашачыларның күңел түрләренә җиткерерлек итеп башкарды. Бик шәп, бик кызу булды. Әле сине җибәрәсләр дә килмәгәннәре сәхнәдән, әмма дә ләкин лимит 2 генә җыр, шулай бит. Бүген ярышлар бик тә күп һәм инде бөтенне тыңлап бетергә кирәк. Шуңа 2 йөрдә ул ярышлар өчен бик тә күп. Һәм дә рәхмәт туган тел. Гелдә катнашырга тырышабыз. Туган тел мәңге яшә. Амин, шулай булсын. Салкын шәйләрне ялгыз гына ичмисең. Аллага шөкер, Радик, хәзер янәшәңдә яраткан инзиләң бараймы? Гаилә тормышы, әле бит әле буйдаклардан безнең Ришат бараймы? Ришатка нинди 3 киңәш бирер идең син? 3 киңәш. Жениться и еще раз жениться. По любви, по расчету. По любви. Мин же полюбил, по любви. Без карап торабыз инде хәзер Радик розеткаларда рәтле лампочкалар әйләндерә. Хәзер хуҗалык эшләре артта, әйме? Ну, богатиклем да шулай була торган, но әле эше күбрәк килеп чыкты әле. Ярый, без сиңа әлбәттә иҗадыңда уңышлар, гаиләңдә иминлек һәм мәхәббәт телибез. Без сине яратабыз. Qabatlarımın sina Bu cilvəzək yazlar sina Qaşıq etdi Sine bit yüreğim ömür boyu küttü Bu cilvəzək yazlar Könüllərini nazalar Yüreğim sina sıyışarım yazar Bu cilvəzək yazlar sina Qaşıq etdi Sine bit yüreğim ömür boyu Cilvəzək yazlar könüllərini mazalar Yüreğim sinəsi yaşarım yazar Milli премияның яшәве бернигә карамастан 5нче тапкыр үткәрү инде ул зур дәрәҗә. 5нче тапкыр дигәч, аны инде хәзер киләчәктә үткәрмәү мөмкин түгел һәм ярамый. Аны халык таңламас, дөрес тә булмас. Бу зур традиция, моны көтеп ала торган инде бер вакыйга. Шул дәрәҗәгә барып җиткәч, киләчәктә тагын да күтәрергә планканы ала берсә, исән булып, еллар тыныч булып.
Тутымилле премияның 5 яшьлек матур шагу шәп тамашасы шушындай позитив дулкыннарга тамамланды дуслар. Бердә кушашасы килми сезнең белән дә, безнең артистларыбыз белән дә, тамашачылар белән дә. Чөнки бүген бик кызу без тамамладык. Концерт бетте. Роза матурган айтып төшеп ятайбыз килеп. Мин дә тамамладык. Һәм сау булыгыз дип әйтергә теләмичә генә басып торайым. Ничек кәефләр, нинди эмоциялар? Кәефләр шундый күтәренке, дулкынландыргыч. Концерт башында нинди булса, әле дә шундыйрак. Беренче тапкыр чөнки мин Айваз Садыров белән эшләдем. Аңа ничек булгандыр белмим, миңа бик тә уңайлы һәм комфортлы булды. Рәхмәт, Айваз. Айваз, сиңа ничек булды? Инде Айгөл кебек тыйнак кына телеканалга гына әйтмәдем сүзләрне. Бында тамашачы каршына чыгуга әйттем. Мин беренчесе һәм соңгысы булмасын дидем. Шундый күңелле тандем, күңелле танышу башланган икән, дәвамлы булсын. Бик зур рәхмәт Айгөл сиңа, зур рәхмәт Туган тел каналына, Розага зур рәхмәт. Чөнки Роза мин Уфага килгән саен менә шушы микрофондан килеп баса, ничек инде матур итеп елмаймыйсың телеканаллар каршында. Зур рәхмәт Роза сиңа, зур рәхмәт бергә эшләргә ясын. Рәхмәт тамашачыларыбызга. Исән сау. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт минем яраткан сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Һәрвакыт безнең белән булганыгыз өчен, һәрвакыт безнең тапшыруларны яратып, Туган тел телеканалы белән бергә булганыгыз өчен. Киләсе матур очрашларга тиклем сезгә мин исәнлек, саулык, иминлек теләп сау булашам. Роза Хәйруллина, сер итеп кенә Туган тел телеканалы. Үзегезне саклагыз. Барсы да яхшы булачак.